күлмәк булсын. Менә минем гел үземне белгәнчә такое правило, чтобы ни у кого не было. Менә Кайдан табыргасың аны? Каян табырга? Сез аны таба аласыз инде. Юк, аны Алинага барып тектирсәк кенә инде без. Текстерсәк, белесезме, нәрсәдә бар инде хәзерге дракона диләр, зәңгә, яшел, кызыл төсләрдә дракон бит безнең китайский персонаж дип әйтик инде. Шундый төсләрдә каршы алырга дигән. Әмма ләкин мин гел әйтәм, сезгә үзегезгә нинди килешәсез, шундый да каршы алыгыз. Сезнең бөтен достоинстволарыгызны күрсәтә торган күлмәктәме, яисә кемгәдер чалбарда, кемдер аерылып торсын, смокингта каршы алсын. Бик матур, бик игътибар Җәлеп итә торган. Кием. Шуңа күрә менә сезгә йөрәкләрегезгә нинди күлмәк яисә наряд якын, шундыйны киегез. Матур итеп барыгыз, үзегезне яратыгыз, шулай дип яңа елны каршы алыгыз.